Буа районында да сабан туйын зорла билгеләп үттеләр. Башта Яңа Тиншәле авылында, аннары шәһәр үзәгендә. Бәйрәмгә Татарстаннан гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән дә меңләгән кунак җыелды. Яңа Тиншәле авылындагы һәр бәйрәм аеруча күләмле, матур үтә. Сабан туена да барысы җыелган, олысы да, кечесе дә. 600 кешелек авылның бәйрәмен яңгыр да бозмады. Юешләнмәс өчен халык мәдәният йорты һәм мәктәпкә кергә мәҗбүр булды. Аңа карап ярышлар туктатылмады. Армейскта көрәшеп карадым. Ошады бик яхшы. Көрәшчеләр бар, соперниклар көчле. Икенче елга да, буада да икенче иртәгә көрәшеп карыйбыз. İflas күңелдән барлык Татарстан халкын чын күңелдән котлар идем менә бу зур бәйрәм белән. Чәчелгән орлыклардан яхшы гына урожайлар үсепсен иде. Һәм инде шул урожайлардан Аллаһы Тәала насыйп итсен иде инде җыеп алырга зур иттереп урожайлар, икескене тагы матур иттереп урожай бәйрәме үткәрергә насыйп булсын иде. Төп тантана шәһәрнең үзәк мәйданында үтте. Сәхнәдә Сабан туйының сокландыргыч тарихы. Ат чабышы, йөгерү, көрәш, аркан тартышу. Көч һәм җитезлек күрсәтергә теләүчеләр күп бирде. Сабан туен уеннарсыз да күз алдына китереп булмый. Кашыкка йомырка салып йөгерү дисеңме, тулы чиләкле көянтә күтәреп чабу дисеңме, барысы да бар. Бәйрәм ике иң көчле батырның көрәше белән тәмамланды. Җиңүчегә тәкә. Миләүшә Мусина, Ралина Абрамова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.